Казан сөйлей. Хайырлы көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Башкалабызда көндезге сәгать 10. Татарстан радио сүзенең тапшыруларын башлый. Игътибарыгызга әдәби тапшыру тәкъдим итәбез. Бүген сез Ләлә Сабирова Хайдарованың «Язмыш шуклыгы» дигән әсәре буенча эшләнгән радио тамаша тыңларсыз. Беренче өлеш. Әсәрне Флора Хамитова укый. Исәнме диңгез, саумы гүзәлкәй. Синең белән ешрак күрешүне теләп, дулкыныңа көмеш тәңкә салып киткәнгә күпме вакыт үткән. Биредә гадәткә кергән бу юрау юш килмәде бит. Менә ничек озак күрми тордым үзеңне. Диңгез минем уйларымны аңлагандай, яр читенә ак яллы дулкынын какты. Ул минем аяк очларыма ырынып, шуышып кына кире җигелде. Ай, диңгез, диңгез. Кайчандыр тирә-юнеңдә ерак бабаларым, тугандаш халыклар гомер сөргән. Күңелләребездә, җырларыбызда зәңгәр диңгез булып калган мәхәббәт серле дәрья. Ерак-еракта, күксел киңлекләр артында әкиятләребезгә кергән Каф таулары шәйләнә. Июнь айының аяз зәңгәр күге офыкларга җәелеп яткан диңгез киңлекләрендә чагылып, аны да үзендәге төсләр белән балкыта. Каршы як ярда дин һәм кан кардәшләребез яшәгән төрек иле. Әмма никадәр төбәлеп карасаң да, ул яктагы офыкны да шәйләп булмый. Күк һәм диңгез зәңгәрлеге рәшәгә әйләнеп бергә тоташкан. Кайда диңгез, кайда күк, һич айрыр хәл юк. Бары тик кояш байган чиктә генә зәңгәр яктылык икегә аерыла. Беренчесе кызарып, зурайып киткән кояшның диңгезгә батмаган өлешен айырмайчык күрсәтә. Икенчесе аны ипләп кенә йота бара. Әйтерсең, кояш артык җиңел, уенчык шар, шундыктан диңгезгә төшеп чума алмый азаплана. Әйтерсең, көн озын яктысын, җылысын, шәфкатен өләшә-өләшә, үзе бушап, җиңеләеп калган. Диңгез өстендә кичке тынлык. Дулкыннар да бик арыган кебек яр буена салмак кына килеп сыеналар. Сыеналар да шунда башларын салып, йокыга талалар шикелле. Шулай. Җил давыл ихтиярына буйсынып, кайнап яшәп кар әле син. Ял итәсең, яр куенына сыйнасың, тын гына, тыныч кына хәл җыясың да, дулкыннарның хәлен аңлыйдым мин. Тормыш дулкыннары мине дә шушы дулкыннар кебек аямый нитми, таш кыяларга китереп бәргәләгән, арыткан, алҗыткан иде. Мин бик арыган идем. Еракта карап йөзә. Ул ялгызы гына бара. Ләкин кая барып туктасын белә.
Мин дә ялгыз. Мин дә тормыш диңгезендә ялгызым гына йөзәм, әмма кая барып туктасымны белмим. Әйе, ялгыз. Соңгы килүдә без туй сәяхәтенә чыккан кешеләр идек. Утларында яндыра, суларга батыра торган чын мәхәббәт хисе таттым идем мин аңа. Чөнки күз яшыдай саф, иртәнге чакта исада беренче мәхәббәтем бире хәлендә генә йөрәгемдә калган иде. Мине үзенә гомер юлдашы итеп сайлаган кеше бу хакта белә. Гынасыз яшьлек мавыгуының үтеп китәчәгенә чын күңеленнән ышана иде. Чыннан да. Диңгезнең шифалы сулары күңел сагышларымны юып алып киткән кебек булды. Тынычландым. Үземне эзләп яратучы турылыклы юлдашым булу мине бәхетле итте. Бүген бу ярда без ике утырга тиеш кешеләр идек. Әмма хәзер инде ул юк. Бер уйлаганда гаҗәп тә кебек. Күңелеңне мәңгелеккә әсир иткән кешене башка берәү әкренләп, кысырыклап чыгара алсын инде. Шулай микән соң? Ә нигә ул вакытта йөрәк яшерен дә, татлы да, газаплы да өмет белән кысылып тибә? Нинди өмет булуы мөмкин? Ул бит инде үлгән. Димәк, өмет булуы мөмкин түгел. Яшьлек мәхәббәтең исән бит. Исән. Бу сүзләрне миңа әйтерсең дулкын пышылдады. Исән. Менә ул 18 ел буена кем өчендер исән, кем өчендер яши. Әллә шул кеше синең уйларыңа кереп чырналамы? Әллә кайчандыр сагышларыңны юып алып киткән диңгез дулкыннары аларны тагын синең яныңа ярга кире чыгарып салдымы? Мин хисләргә артыграк бирелеп китеп, чик-чаманы онытып җибәрүемне байлап алдым. Нигә мондый уйлар? Кирәкми. Мин бит даваланырга, ялгыз башыма калган дөнья мәшәкатьләрен онытып, ял итәргә килгән кеше. Диңгездән салкынча җил исеп, битемне сыйпап узды. Мин уйларымнан айнып, уянып киткән кебек булдым. Кайтырга кирәк. Соң инде. Бүлмәгә кайтып кергәндә, урта яшьләрдәге бер чибәр генә ханым көзге каршында бизәнеп утыра иде. Ул да ял итәргә килгән. Таныштык. Яңа күршем Раиса Кузьминична бик тә сөйләшергә, дөресрәге сөйләргә ярата торган кеше булып чыкты. Берничә минут эчендә ул бөтен тормышы, дус ишләре турында да сөйләп өлгерде. Тик шуннан соң гына сез үзегез кайсы яклардан соң дип сорап куйды. Казаннан? Димәк, татарочка, диде ул. Һәм мин җавап бирергә өлгергәнче үк, минем дә ирем татар бит дип аның турында сөйләргә, аны мактарга тотынды. Иренең татар булуы мине әллә ни гаҗәпләндермәде. Руска чыккан татар кызы, рус кызына әйләнгән татар егетләре азмыни хәзер. Тик Раиса Кузьминичнаның минем Ахметчигым дигән сүзләре йөрәкне чәнчеп үттеләр дә, әле хәзер генә диңгез буенда калган уйларымны яңарттылар. Яңа күршем сүзен дәвам итте. Кешегә бәхет ничек килә бит? Берәүләр гомер буе йөрешеп, сөешеп тә кавыша алмыйлар. Ә мин Ахметчигым белән бер көнне таныштым, икенче көнне кияүгә дә чыктым. Күз ачып йомарга да өлгермәдек. Так удачно. Әни ачуланып та тиргәп тә карады. Мәхәббәтне сүз белән генә чигендереп буламы соң? Ой! Мин бу сүзләрне рәтләп ишетми дә идем инде. Минем колак төбемдә Ахметчигым дигән бер генә сүз яңгырый иде. Күңел нидер сизенә. Мин нигәдер калтыранып куям. Ахырдан сезнең ирегез кем соң дип сорамый булдыра алмадым. Врач. Элек хәрби врач иде.
фамилиясе Бакиров. Әллә беләсезме? Юк. Мин былай гына, зинһар дәвам итегез. Әхмәт кызларын бик ярата икән. Кызлары Рушана быел 10нчы класска барачак. Ул да әнисеннән бигрәк әтисен ярата. Былай булгач, минем белән бер бүлмәдә ай буе Әхмәтнең хатыны Раиса Кузьминична торачак. Менә сиңа ял. Түз, дидем мин йөрәгемә. Түз, күрәчәгең бетмәгән әле синең. Әхмәт бик тә тугрылыклы ир икән. Күп хатыннар иргә ышануны ахмаклык дип саный, ә менә Раиса Кузьминична ышана. Ышана. Кайчандыр аңа Кадрия үзе дә ышана иде бит. Ышанып аның белән ерак көнчыгышка китә язган иде. Әгәр Әхмәтнең туган апасы Әминә булмаса, киткән дә булыр иде. Һәм нәкъ менә шушы хатын шикелле мине генә ярата дип ышанып яшәр иде. Ул шушы тел бискәсенә бер кичтә гашыйк булган һәм аңа гына табынып яши. Менә сиңа ирләр. Без хатыннар аларга ышанабыз шул. Кайнар пышылдап, син генә дип, миңа гына әйтә ала дип уйлыйбыз. Туктале. Ашыгычрак нәтиҗә ясыйм түгелме? Бәлки ул түгелдер әле. Минем уйларымны аңлагандай Раиса Кузьминична бер кычак фоторәсем сөйләп чыгарды. Менә ире, ул Әхмәт. Менә алар шәүләп төшкәннәр, әтисе кебек үк кара күзле, озынча йөзле, чәч толымын үреп күкрәгенә салган чибәр кыз, әтисе белән әнисен кочаклаган. Котлыйм, Кадрия. Хәзер бик тыныч ял итә аласың. Ул белә, Әхмәт аз сүзле кеше. Хисләрен, кыланышлары күз карашы белән аңлатырга ярата. Менә Кадрия аны затып капка келәсен эләргә тора. Ул саубуллашу өчен кулын бирә. Аннан ул кулларны сакна учларын ала да күкрәгенә, йөрәге өстенә куя. Менә аңла янәсе, ничек чыгарга җитешеп тибә сине яратканга бит ул. Сине генә. Җитте. Яшьлек хатирәләрен искә төшердең булды. Нигә бу вакыйга минем тынычлыгымны алырга тиешсең әле? Миңа аның иләнгән булуда, баласы барлыгы да яңалык түгел. Кыскасы, мин бу хакта уйламаска, Раиса Кузьминична белән артык гәп куертмаска булдым. Кемнең яшь чагында сөйгән егете калмаганда, кемнең сөйгәненә кем бармаган. Бетте. Нокта. Санаторий тормышы барыбызны да җай гына үз агымына ияртеп алып китте. Бүлмәбездә тагы 2 кеше бар. Берсе Нина Александровна, тик мин аны Нина дип кенә йөрим. Ул үзе шулай теләде. Архангельскидан, математика фәннәре докторы. Шундый гади, шундый яхшы хатын. Без инде аның белән эш, тормыш хәлләре, бала-чагалар турында сөйләшергә дә, кайгы-шатлыкларыбызны уртаклашырга да өлгердек. Әллә аңа бөтенесен сөйләп бирергәме? Юк. Беркемгә берни сөйләмәскә. Булай да Хәмитнең фаҗигале үлеме турында сөйләп, икәүләп йокламыйча бер төн кичердек бит инде.
Икенчесе Тамара. Ул Курскидан. Инженер, бик шая, давыллы итеп заманча яши белә торган хатын. Миннән бераз яшьрәк, ул үзенең 9 яшьлек кызы Аленушка белән. Тамараның билгеле үз хәл. Килгән кичне үк хәрбиләр санаториендагы Гриша исемле бер майор белән танышып өлгерде. Һәр кичне кайтып, Гришасы белән ниләр сөйләшкәнен, кая барганын, алдагы планнары турында колакка пышылдый. Я сигаретын сура-сура тәмләп сөйләргә ишек алдына ук алып чыгып китә. Мин Аленаның үземне чытырдатып кочаклаган кулларын саклык белән генә алып куям да, көн дә шулай минем куенга кереп йоклап китә. Тамарга иярәм. Даваланабыз. Көннәр Нина, Тамара, Аленушка белән үтә. Соңгы вакытта Гриша да безнең белән диңгезгә йөри башлады. Врачыннан качып бара. Шуклана башласа, врачыңа әйтәбез дип куркытабыз. Ул бик тапкыр, телгә оста, мәзәк капчыгы, көлдереп үтә. Раиса Кузьминична экскурсияларга йөри, безнекеләр аны нигәдер күп сөйләшкәнгә ахыры. Баштан ук бик өнәп бетермәделәр. Ул беренче корпуста яшәүче бер ханым белән дуслашты. Иртән каядыр чыгып югалалар, төнлә гырлавын гына ишетәбез. Ходаем, гырлый да бит әле. Такылдык булу гына җитмәгән. Тукта, бу инде артык хатын кызларча. Көнчелектә түгел микән әле. Ай, бик яхшы күңелле кеше булып чыкмыйсың бит әле син, Кадрия ханым. Үзем дә сизмәстән аның уңай якларын санарга керешәм. Сөйкемле хатын, яшь чагында чибәр булгандыр, гел көлеп сөйләшә, җөмлә беткән саен тәмләп елмая. Тукта, бу аның уңай сыйфатымы соң? Күп укыган, күп белә, ул күрмәгән бер генә кинофильм дә юктыр. Кыскасы, Әхмәт абзаң хатынының рухи үсешен тоткарламаган. Ой, тагын Әхмәт. Аның нигә кирәге булды соң әле сиңа? Кузьминичны зауык белән киенә белә, Әхмәт... Ялла, нәрсә соң инде бу? Мин үземне тиргәргә тотынам. Ничек тиргәмисең ди? Әле бит ел элек кенә нәп-нәни улымны кычкан килеш Хәмитнең баш очында үксүмне онытырга мөмкинме соң? Хәмитнең кабре янында, сөеклем, мин сине бик яратам, исән чагыңда яратасыңмы дигән сорауларыңа икеле-микеле җаваплар биреп газаплавым өчен гафу ит. Улыбыз, балабыз хакына кичер. Хәзер бөтен тормышымны, бөтен хисләремне синең улыңа, балабызга бирәчәкмен дип ант ишүләремне оныттым да менә инде. Хәмит яхшы кеше, баламның атасы. Әмма аңа карата олы хис, ярату юк дип, шул хакыйкать белән килешеп яшәгәндә, кинәт кенә аның үлеп китүе мине бөтенләй акылдан язар хәлгә җиткерде. Үкенү, кызгану, өметсезлек мине еллар буе бер туктаусыз Хәмит турында уйларга мәҗбүр итте. Катышкыч очраклылык аркасында гомре изелгән иремә мәхәббәтем үскәннән үсә барды. Әхмәт исә Хәмит үлеменнән соң ничектер үзеннән үзе югалды. Аның югалуын үзем дә сизми калган идем. Ой, гынах шымлыгы. Бу Кузьминичнысы каян килеп чыкты дигән син. Тамара белән Гриша мине автобуска кереп утырган җиремнән кире алып чыктылар. Көн сүрелгән, һава әйбәт, җәяү генә кайтабыз диделәр. Шайра, төрле мәзәкләр сөйли кайтып җиткәнне сизми дә калдык. Аленушка безне капка төбендә үк каршы алды. Нигәдер ул бүген җитдиләнеп киткән шикелле.
Баланың үзебезгә генә әйтер сүзен барын аңлагач, кичен танцыга чыгарга вәгъдә биреп, Гришаны тиз генә озаттык. Кызый, икебезнең дә кызыксынып, аннан сүз көтүебезгә масаеп, бераз эндәшми барды. Тимер капканың чөен суырып алды да, безне ишек алдына уздырды. Аннан серле кыяфәт белән як-ягына каранды һәм эчендә алтын балык йөзеп йөргән авторучка чыгарып күрсәтте. Без исебез китмичә генә Тамара белән күзгә күз карашып елмаештык. Сез аны миңа кем биргәнне белмисез, диде Аленушка иреннәрен турсайтып. Син нәрсә, бер ручкадан табышмак ясадың? Берәр малай бүләк иткәндер әле, диде Тамара, миңа күз кысып. Әйтәм бит, белмисез дип, миңа аны... Алена бик мәгънәле итеп күзләрен тутырып безгә карады. Тамара түземлеген югалтып, кулын селтәде һәм юеш киемнәрен үләргә тотынды. Миңа аны Ахмед Халилович Раиса Кузьминичнаның ире бирде, беләсегез килсә. Ул бүген Калининградтан очып килде, шундый кызык абый, фокуслар күрсәтә белә. Кызының сүзләренә илтифат итмәгән әнисенә карап, озын буйлы, шундый чибәр дип өстәде. Аның чибәрлегенә рая түтәйин сөйинсен инде, диде. Тәмам вайынсызланып киткән Тамара. Аленаның соңгы җөмләләреннән соң мин инде егылып китер хәлгә җиткән идем. Тамара белән сүз көрәштерүләрен бөтен игътибарым белән тыңларга тырышып, баскан урынымда тора бирдем. Әллә төш, әллә өн. Төшем генә булса соң. Кадрия, не булды? Кояш астында озак ятма, дидем мин сиңа, кызу суккандыр. Әйдәйгә дип, Тамара мине култыклап талды. Йокыдан яңа уянган кешедәй аңыма килдем. Кинәт тайпылып капкага юнәлдем. Тамара, мин анда кира алмыйм, барасы җирем бар, китим әле мин. Нәрсә син, кич бит инде. Пляждан кайткан килеш кая барасың? Күлмәгеңне алыштыр ичмаса. Әйе шул, Тамара, зәңгәр күлмәгемне генә чыгарып бир, дидем мин, ишеккә таба карарга да шикләнеп. Бераздан ул минем күлмәкне, туфлиларны тотып беседкага килеп керде. Миңа сәеррәк бер караш ташлады да, кия алмый аптыраган бер җиңемне табып бирде. Сүзсез генә салып ташлаган киемнәремне җыйды, аннан тиз генә чыгып китәргә чамалавымны абайлагач, ишеккә аркылы басты. Бер кайда китмисең. Хәзер мин дә син алыштырам. Ник миннән качасың син? Мин беседкадан чыгып, алма агач артына яшеренгән килеш ишеккә күз ташладым. Менә идән Раиса Кузьминична һәм ул килеп чыкты. Әйе, ул нәкъ үзе. Бернинди шик булу мөмкин түгел. Менә ул баскычтан төште, тәмәке кабызды. Ай, бакчага чыгалар. Мин тиз генә беседкага чумдым. Ой, нәрсә соң инде бу? Ник килгән? Минем монда икәнне беләме? Әллә бөтенләй дә хәбәрдар түгелме? Нишләргә соң, кая качарга, әллә берәр сәбәп табып кайтып китәргәме? Лапочка, что-то с тобой происходит, диде Тамара, сак кына минем иңемә кагылып. Әйдә, алар фатир карарга киттеләр, дип истәде. Минем беседкадан чыгарга батырчылыгым җитмәгәнне чамалап. Әле кичке ашка иртә. Без ашхана каршындагы ак кышлар йөзә торган күл янына барып утырдык. Рәхмәт сиңа, Тамара, рәхмәт, җаныкаем. Җиңел хылыклы кызу кеше булсаң да, күңелең сизгер нечкә синең. Рәхмәт, акыллым. Янәшәмнән эндәшми килүең, күл буена килеп утыргач та берни сорашмавың,
Телләренә салынып, хатын-кыз тирәсенә зарларга йөргән егетләрне шома гына озатуың өчен дә рәхмәт сиңа. Үзем сүз башламый торып бер генә сүз дә әйтмәүең өчен мең рәхмәт сиңа, дускаем. Мин аны кочаклап алдым. Тамара, ашарга барырга кыстама мине, яме кадерлем. Ялагайланма, диде гаҗәп кырыставыш белән Тамара. Хәтта өстәл артында сытык кыяфәт белән утырып, минем аппетитны бозарга да уйлама. Кичке ашка нәрсә бирелгән, бөтенесен ашап бетерергә сүз бирсәң генә, мин бүген кич Гришаны сиңа алыштырам. Киттек. Ай, Гриша бар бит әле. Мин сүзсез нисез Тамарага ярдәм. Бүгенге кичне мин аннан башка үткәрә алмаячак идем. Университетның 4-нче курсында укыйдым мин ул елны. Туганнан-туган апамның бер бүлмәсендә торам. Кышкы сессия вакыты, диаматтан имтихан бирергә җыенабыз. Дәресләр бетеп, читалкага барыр алдыннан аяк өсте генә капкалап маташканда күрше Газиз бабай килеп керде. Ул инде берничә мәртәбә кайбер дини, сәяси, фәлсәфи мәсьәләләр турында минем белән бәхәсләшкән, ниһаять миңа тәэсир итәргә маташуның файдасыз икәнлегенә инанган, акыллы, үткен телле, сикемле генә бер бабай иде. Киенеп башлыкны гына эләктереп чыгарга китәргә җыенганны күрүгә, ул ишеккә аркылы төште. Тукта, кызым, синең белән мәслихәт итәсе зур бер эш бар. Чырайыңны сытмәле син, шайтан сабагың бер кайда китмәс дип, ишек янындагы урындыкка үзе янәшәсенә мине дә утыртты. Бер бик тәшәп бер егет бар, укымышлы, тәүфиклы кыз кирәк. Мин мондый четерекле мәсьәләләр чишәрлек вакытым юклыкны аңлатып, урынымнан ук кузгалдым. Утыр, олы кеше әйткәч, утыр. Бабаем чынлап ук ачуланды бу юлы. Үзең турында сүз бармый, шәнчелеп кит. Шул урыс китапларын кычаклап карт кыз булып кал. Әмма минем энекәшкә бер чибәр, инсафлы татар кызы табып бир. Явырына мин көлеп җибәрдем. Кем яучы белән иләнә инде бу заманда? Авызыңны җырма. Урамда бакчада очратып тапкан ярларыгызның нинди булып чыгуларында әти-әни уллар белән киңәшмин итми кырылган гаиләләрнең күпмегә генә җиткәнен бик яхшы беләм мин. Минем энекәш яучы белән иләнүгә каршы түгел, яше җитеп узып бара. Үзең теләмәсәң, докторлыкка укучы берәр дустың юкмы шунда? Докторлыккамы? Бар, Газиз абый, дидем мин кинәт кенә күңелемә килгән фикергә сөенеп. Таныштырам. Тик ял көне, яме? Хәзер китим инде. Юк булмый. Ул ял көнне китә, оча. Дальний Востоктан бер атнага гына кайткан кеше ише ул. Офицер, капитан, баянный врач. Во! Бабай кәп-кәкере баш бармагын тырп айтып күрсәтте. Алайса иртәгә, кичке сәгать 5-тә кыз бездә булыр. Тукта, ашыкма. Шәпмесең кыз? Бик шәп, чибәр, әдәпле, уңган, бер егет белән дә йөргәне юк. Таныштырам, Биби Нур белән ник таныштырмаска? Җанкаем, нинди әйбәт кыз бит. Килмәгән җире юк, матурлык дисеңме, сылылык дисеңме, күзләре чыккандыр бу егетләрнең, шуны күрмиләр. 20 яшь бит инде аңа. Әле бер генә егеттә озата кайтканы юк үзен. Менә кемгә кирәк яучы. Таныштырырга да калганын үзләре карарлар. Азмыни,
кеше киңәше белән танышып, үз бәхетләрен табучылар. Ә менә Бибинур кебекләрне шулай гына кияүгә биреп булачак. Бибинур сәгать 4-тә үк килде. Озын тылымлы, аксыл чырайлы, шибәр генә, тыйнак кына кызны күргәч, Газиз бабайның күңеле булды. Мине алгы якка чакырып чыгарды да, тагын шул кәкре баш бармагын югары күтәрде. Ничә яшьтә? 23. Әткәсәнкәсе бармы? Әтисе сугышта үлгән, әнисе апасы белән генә тора. Бибинур тур бүлмәдә ялгызына утырасы килмичә безнең янга чыкты. Газиз абзыйны озатуга без апа белән аның кием салымын тикшергә керештек. Күк төстәге кашемир күлмәге бик килешеп тора үзенә. Әмма кияү егетенә күрнәсе кешегә бераз гына булса да, өстәмә булса бик яхшы булыр иде дә. Безгә әбиләребездән алка мәрҗән кебек мирасларда калмаган шул мохтаҗлык, ачлык, торксин кибетләребез дөньяга килгәнче үк җыеп бетергән. Их, колагыңда алтын алка, муеныңда ялык-йылык иткән мәрҗән булсын иде синең, дидем мин. Утыртма якалы озын җиңле күлмәккә ниндидер бизәк тә кирәклеккә ишарәләп. Апама шушы сүз җитә калды. Ул тиз генә барып комод тартмасын ачты да, бер тартма алды һәм елмаеп безгә сузды. Әнәкәем. Анда ут яктысы төшкәндә төрле төсләргә кереп ялтырый торган тапас муенса ята иде. Мин сакланып кына бәлүр савыт тоткандай мәрҗәнне кулыма алып, ипләп кенә дусыма киерттем. Шушы кечкенә генә бер әйбер кызыбызны бөтенләй балкытып җибәрде. Күзләре тагын да нурланып китте, дулкынланудан бит урталары асыланды. Менә бу кәләш ичмасам. Мин дустымны кочагыма алып, зырылдатып әйләндерергә тотындым. Дускайым, 3 көннән диамат икәнне онытма, мине җибәр инде, яме. Әмма Бибинур минем кулларыма чытырдап ябышты. Кадрия, дустым, китмә инде. Алар килгәнче генә тор. Булмый, үзем генә әллә ничек, зинһар өчен. Ә без апа белән бөтенләй башкача уйлаган идек. Бибинур минем янга килә дә, хәзер кайтырга тиеш дип, апа аны көттереп утырта. Ул арада ялгыш кына кунак егете белән Газиз бабай килеп керә. Шул исәп белән уку залы өстәлендә китапларым, дәфтәрләрем калды. Әмма дустымның йөзенә карагач, мин аның нинди хәлдә икәнне төшендем. Һәм аңа чирканчык алырга булышырга ризалык бирдем. Егетләр, Газиз бабай, аның кияү Фатих абый һәм кунак егет килеп кергәндә, без политэкономия китабы өстенә бик тә тырышып, өстәмә кыйммәтне өйрәнәйдек. Кунаклар рөхсәт сорап безнең якка уздылар. Фатих абый таныштырды. Егет шәп, озын буйлы, озынча йөзле, дулкынланып торган кыңгырт чәчле, бик тә сөйкемле кеше икән. Худая, ничек пар килгәннәр. Рәхмәт төшкере. Газиз бабай үзе дә канагать кыяфәт белән мыек астыннан ничек мут елмая. Җыерчыклар сырып алган кечкенә күзләре утлы күмер кебек шаян ычкыннар чәчә. Ярар әйдә, имтихан иртәгә генә түгел әле, хәзерләнермен. 1 сәгать вакытымны дустымнан кызганып тораммы соң. Өстәл әзер. Түрдә балкып егет белән кыз утыра. Фатих абый без табын әзерли башлауга кибеткә чыгып, 1 коньяк, 1 шампан шәрабы тызлаган гөмбә карбыз кычаклап керде. Мин алъяпкычымны ябып, мич алдында кайнаша башладым. Чуенны тартып алып, капкачын ачуга, каз ите белән бергә пешкән бәрәңгенең тәмле исе игә таралды. Ул елларда мондый ризыклар бик тансык иде әле.
Ә инде гөмбә, бәрәңге, яңа пешкән итнең тәмлелегенә бер дә чыдар әмәл юк иде. Студентның ашыкмаган чагы булмый диләр. Ашыйм рәхәтләнеп. Миңа ялып нитеп торасы юк, мине күзләмиләр ич. Алъяпкыч алдына чуеннан бераз кырым тиде диюен, ярар әйдә. Җәмәгать, сез мине гафу итегез, китапхана өстәлендә мине көтеп китап дәфтәрләрем ята. Имтиханга хәзерләнәбез, китәргә рөхсәт итегез дип әйтеп бетерергә дә ирек бирмәделәр. Яу егете мине тангыга чакырды. Бер-ике рюмканы төшерү белән Фатих абый пластинкаларга тотынган иде. Шушы бүйүне ышлагач, ышкынып булса, минем бурыч үтәлде. Әмма шыма егет мине тагын вальска чакырды. Вальс бетүгә мин аны кишләп диярлек урынына утырттым һәм бушаган савыт сабаларны җыйнап алгы якка үттем. Ирләр тәмәке тартырга үй алдына чыктылар, ә мин Бибинур янына кердем. Ничек, дим, ишеккә ымлап. Ошый ди бу, кулымны кысып. Я Алла! Яучы булу да бик җиңелеш түгел икән. Егеткә дә ошыйдыр инде. Яше 30-га җиткән кешегә ни кирәк тагын? Миңа рәхмәт әйтеп туймас әле, шундый кыз белән таныштыргач. Хәзер инде апаның мине җибәрәсе килми. Чәй табыны гына әзерләшкәнче китмәде. Чәй табыны янына утырыштылар. Мин әтием күчтәнәче кәрәзле балны кискәләп маташканда, ишекне бик хәсиятләп ябып Фатих абый чыкты. Утыр әле ди бу миңа. Ну, туй ясыйбызмы? Ясыйбыз, ышасалар. Кыз ышатты дип, алай бик тиз генә сер бирәсем, дустымның горурлыгына тиясем килми бит. Егет ышыймы дип сорыйм бит инде үзеңнән. Бибинурга ышаса, миңа ышавы мөһим түгел? Мөһим түгел имеш. Булмаса менә, шартлатып туй ясыйбыз да, үзеңне энекәшкә биреп җибәрәбез. Ярар, Фатих абый. Минем сезнең шаяртуларыгызны тыңлап торырга вакытым юк. Мин шаяртып сөйләмим бит, сеңелкәш. Әле менә тәмәке тартырга чыккач, ничек мәйтәм? Кыз ышыймы дим? Ышый, бик ышый ди бу. Алайса туй мәйтәм. Ник кайсысы ышый дип сорамыйсың ди бу шымлык. Соң үзеңә дип чакырылганыдыр инде дим, тинтәк баш. Ялгышасың, җизнәкәй. Хәлимә апаның сеңлесе, кырымлы алъяпкыч япканы ышады миңа дип тора. Күзен дә йоммый. Минем аптырап, куркып калуымны күргәч, яңадан урыныма утыртты. Кыскасы, кайниш сиңа гашык булган, аңладыңмы? Асыл егет, мондыйны син академ наук бетерсәң дә таба алмыйсың. Аттестатка чыккан акчасын ай сайын әткәң әнкәңә биреп барачак. Шаккатма? Әткәгә әнкәгә бер генә кыз икәнеңне әйткәч, үзе шулай дип җавап бирде. Менә ничек? Ничек ансат кына, песи баласы алырга килгәннәрме ни? Фатих абый, хәзер үк чыгып китегез. Берегезнең дә изе булмасын, диде мин ачуымнан буылып. Кара син аны, ничек куа? Кара син аны? Мин бит синең иеңдә түгел, наныкаем. Хәлимә апа иеңдә. Гафу итегез син һәр өчен. Мин артык кызып китүемне, олы кешегә алай кычкырырга да, кеше иеннән куарга да хакым югын аңлап алдым. Бөтен йөзем, колакларым ут булып яна башлады. Күзләремә яшь тулды. Бичара Бибинурым минем. Ошый ди бит әле, әнекәй генәм. Ошый ди бит. Нишләдем мин? Яхшылык эшләдем янәсе. Шәп егет тауып бирдем. Ярар сеңелкәй, алай бик кыйлып төшмәле син. Дус кызларының ирләрен аертып баручы шибәрләр дә була әле бу дөньяда. Әнә, Әмин апаңның. Фатих абый, зинһар өчен туктагыз. Мин түр бүлмәгә кереп Бибинурның колагына: "Дускаем,
Әйдә минем китапларыңа тапшырып кайтыйк. Аннан мин сине үзем озатырмын дип пышылдадым. Нигә син? Без киендек. Алар да киенделәр. Мин иң соңгы кеше булып ишектән чыктым. Алда Бибинур, Фатих абый һәм теге егет баралар. Минем китапларны тапшырырга бергә бардык. Аннан Островский урамы чатына трамвай тукталышына килдек. Бибинурга 6-нчы трамвай кирәк иде. Мин инде соң икәнлекне дә, Бибинурны озатыр кешеләр барында уйлап алгач, барысы белән дә саулашып өйгә борылдым. Озатсын әле, бәлки килешеп китәрләр. Капкага җиткәндә кемдер мине көчле куллар белән эләктереп талды. Кая качасың? Сез? Бибинур. Ул кайда? Ник озатмадыгыз? Алайса хәзер мин аны үзем озатам. Тынычланыгыз. Трамвайга утыртып җибәргәч кайта инде ул. Трамвайдан соң 20 минут җәяү барырга кирәк әле аңа. Яңа Бистә зираты янындагы баракта торалар, бик куркыныч бит анда. Мин аны кунарга калдыра идем. Ихсез. Слушай. Аны заталар. Фатих абый калданың белән. Аннан соң мин аны озатырга ярамый, аңла, ярамый. Нишләргә соң инде? Шуны да белмисеңме дигәндә елмаеп, ул минем иңнәремә кулын салды. Әйләнгән сыман кискен хәрәкәт ясап мин аның куласыннан чыктым. Әмма бу кешегә нахал диеп яңа гына менеп төшеп булмый шул. Яшы белән дәлгән. Аннан әлеге дөрфалык дип атарга мөмкин булган хәрәкәтен дә ул ниндидер шаян, хәтта ялчан елмаю белән йомшартты да куйды. Әгәр ул сезне ошаткан булса дим. Кадрия, син бала түгел инде. Тарихи материализм иренеп йөрисең үзең. Бер нәрсәне аңла. Бибинур турында сүз бармый. Мин синең белән сөйләшәм. Син хәзер мине куып та җибәрә аласың. Өметләнерлек җылы сүз дә әйтә аласың. Ай-һай, ничек җиңел. Бер күрдә җылы сүз әйтимеш. Син балакай, логикадан имтихан бирдеңме? Логика. Бибинурны имтиханга әзерләнеп утырган җирдән алып килдем мин. Сез әле аңа шадыгыз да бугай. Менә кайда ул логика? Ай, тагын Бибинур. Талашалар димме? Җир астыннан үсеп чыккан кебек безнең янда Фатих абый пәйда булды. Фатих абый, син Бибинурны озатмадыңмы ни? Кара син аны. Ул монда егет белән сайрашып торсын, мин аның дус кызын озатып йөрергә тиеш икән. Кара син аны. Минем бит хатын, 2 бала бар. Үзе аны озатасы егет белән сөйләшеп тора. Мин йөгереп кирип урыныма капландым. Әнекәем, бер үзе киткән, төн уртасында, яңа Бистәгә, бер үзе. Иртәгесен китапхананың уку залына барып керүгә, миңа эш пишмаклап тергән бер хат суздылар. Хатны мин кабат-кабат укыдым. Нигәдер үземне төш күрәмдер кебек хис иттем. Бибинурның язганнары аңыма барып җитми кебек иде. Төнлә сәгать 1дә яңа Бистә күпрасында ук трамвайлары ватылган. Каһәр төшкән 6-нчы маршрут. Җәяү китәргә туры килгән. Зират эшеннән бер үзе кайткан. Ялла, ярый әле юлында явыз бәндәләр очрамаган. Әнисе кызын күрүгә елап җибәргән. Аннары ырышкан. Әмма иң аянышы исән-сау өенә кайтып, әнисе күкрәгенә сыенгач та бетми торганы. Теге офицерга гашыйк булган. Кыз төне буе йокламаган. Кичке сәгать 5кә республиканкага чакырган. Бик тә минем сөйләшәсе, эшен бушатасы килә икән.
Ярар. Кичкә хәтле бераз укырга кирәк. Менә бит сабакташлары барысы да ничек китапларны кадалганнар. Әллә кайдагы кеше өчен күпме вакыттарым булды. Дустын рәнҗетте. Хәерле булсын инде. Кайтып өстемне шишенергә өлгермәдем, ишек кактылар. Килеп җиткәннәр Фатих абый һәм ул. Мин аны әрләргә тотындым. Нигә авыз йыра ул? Кичә нишләгәнен онытканмы? Нинди гаебем бар соң әле минем? Аңлата алмаслыгыма ышангач, ярдәмгә дип Бибинурның хатын чыгардым. Төнлә бер ялгызы кайтуын тасвирлаган урынын күрсәттем. Тәэсир итте. Агарынып китте, күзләрендә елмаю сүнде. Әйдә бергә барабыз янына. Мин гафу үтенергә тиеш. Чынлапмы? Бибинурга мин бер сүз дә әйтмәдем. Мине күрү белән ул китапларын тапшырды. Баскычтан төшеп җиткәч, аларны күрде дә елмаеп җибәрде. Икесе дә балкып күрештеләр. И Ходаем, шушылай килешеп кенә китсеннәр иде. Минем пальтаны Фатих абый, Бибинурныкын ул киертте. Урамга чыккач, алар икесе алдан китте. Без Фатих абый белән арттарак калдык. Фатих абый шаярта. Урам буйлап кыз култыклап барганны Әминә апаң күрсә, нишләтер иде икән мине ди. Тегеләр сөйләшәләр, җаныкайларым, килешкәләп тә куялар. Мин егетемне бераз сыпкарлаган булам. Ул арада кунак борылып безгә кул булгады. Яшьләр, артта калмагыз. Без тагын 6нчы трамвай тукталышына, кичә Бибинурны озаткан чатка килеп җиттек. Уен көлке сөйләшә торгач, тыңгыр-тыңгыр итеп трамвайда килеп туктады. Мин дусымның кулын кыстым. Офицер абзаң аны терсәгеннән генә тотып, трамвайга алып кирип китте. Без Фатих абый белән саубуллашып кул булгадык. Алар елмая, без елмаябыз. Трамвай кузгалды. Һәм безнең егетебез трамвайдан кире сикерде. Миңа аны-моны уйларга вакыт юк иде. Йөгереп барып, кызулап өлгермәгән вагон баскычына килеп ябыштым. Аннан тегеләр сикереп менделәр. Уңайсыз тынлык урнашты. Электростанция тукталышына җитәрәк, әйдә төшәбез дигән мәгънәне аңлатып, кунак минем кулыма ырынды. Мин сез төшебез дигән ишарә ясадым. Ул минем колакка алдагы тукталышта син төш дип пышылдады да, чиз бирде. Төшеп калдылар. Без Бибинур белән урам буйлап, кар шыгырдатып бер генә сәгать йөрмәгәнбездер. Аннан ул өйләренә чакырды, кирдем. Кичәге хәл өчен әнисеннән гафу үтендем. Шәйләр эчтек. Өйгә кайтып, апама бөтенесен сөйләп бирдем. Җүләр син, диде ул кыскача гына нәтиҗә ясап. Нинди кешене мыскыллап йөрисең? Малай шулай түгел бит ул сиңа. Иптәш кыз имеш. Кеме соң ул, дус кызыңның? Иреме, егетеме? Минем аңа җавап бириш чамам юк иде. Нигәдер бүгенге кич күңелдә тагын да авыр тәэсир калдырды. Чынлап та мәҗбүри яраттырып булмый бит инде. Ә мин үземне нәкъ балаларча тотам. Аны да, Бибинурны да уңайсыз хәлгә куям. Алар әле Аккымасты тукталышына барып мине көтеп торганнардыр. Ә аның аякларында ботинка, өстендә шинель. Мин тагын төне буе боргаланып йоклый алмый яттым. Бу юл инде Бибинурны түгел, нигәдер аны, Әхмәтне уйладым. Иртәгесен ул килмәде. Кичен соң гына Газиз бабай килеп керде. Мин аңа күтәрелеп карарга да уңайсызландым. Ул сизелерлек дәрәҗәдә ачулы иде. Авырый, бик каты тамагына чыккан, жары 40-ка җитә язган. Бу сүзләрне әйткәндә ул минем якка шелтәле караш ташларга да онытмады. Моны мин аңа карамаган килештә тойдым.
3 көннән ул килде. Йөзе тагын да арган, күз төпләренә күксел күләгәләр төшкән иде. Я, Диамат ничек диде ул? Шул хәлләрдән соң да минем өчен генә мөһим булган нәрсәне исендә тотып. Әле хәзер генә имтихан биреп кайттым. Бәхеткә каршы әйбәт сораулар туры килде. Үзем белгәннәр. Мин сезне авырый дип ишеткән идем. Теге кичне шактый туңылды. Аннан сине кабат югалткан кайгыдан кибеткә кереп, берәр йөз белән тамак чылаттык. Ул да бик салкын иде. Гафу итегез инде. Зарар юк, үтеп бара инде. Аның каравы, Казанда менә тагын берничә көн торалам, больничный бирделәр. Мин гаепле инде. Әлбәттә син гаепле. Менә шуңа күрә дә сиңа каты җәза. Иртәгә татар театрына барырга әзер бул, яме? Ярар. Театрга киеп барырда яхшы киемнәрем юк иде. Лекцияларга ничек кергән булсам, шулай киттем. Партерның өченче рәтен тутырып, аның туганнар утыра икән. Барысы белән күрешеп чыкканчы кулакларым ут булып яна башлады. Мине күрсәтергә алып килгән. Минем үзен ошатаммы, юкмы икәнне дә белмәгән килеш, туганнарын җыеп алып килгән. Үзен ошатмасалар дип башына да киттерми. Утлы таба өстендә утыраммыни. Ялла, менә спектакль да башланды. Хуҗа Насретдинне икенче тапкыр каравым булса да, бөтен игътибарым сәхнәдә. Менә хуҗа дәрвиш белән сөйләшә. Seni Allah konağı mı? Evet, bir Allah konağı. Allah ise seni Allah konağı etsin. Ya Allah, ya Allah. Eğer de sen beni Allah diye bilirsen, sen yanlış gideceksin. Ol bizim oranla durmayın. O zaman onun meşgulü şunda dur o. Meşgulü mi? Allah konağı mı? Artmak para direkt işletme o pita görmezsin. Hasan sahile karşığında otur. Anası yağından işine ul kiri. Şimdi taksir benim için. Халык гыш килә. Мин генә көләм. Ул сәхнәгә күз дә салмый, миңа таба борылып, туп-туры йөземә карап утыра. Минем ачу үпкә сүрелә төшә. Яңагыннан йомшак кына этәреп, башын сәхнәгә таба борам. Колагына Әбҗәлилов дип пышылдыйм. Тәнәфес вакытында Әхмәт мине буфетка чакырды. Мин чыкмыйм дигән мәгънәне аңлатып башымны чайкадым. Шул чакны аның белән янәшә утырган чибәр генә ханым миңа таба борылды. Бу минем апам Әминә. Мин аларда инде. Соң кайткан эчендә суык тиелгәнгәндә салсаң да колакны бора. Кыскасы, әни урынына калган кеше. Ятим бала бит. Әминә апа алтын тешләрен күрсәтеп елмайды. Кылагындагы алкасы ялкылдап куйды. Безнең сөйләшер сүз юк иде. Мин кулымдагы программаны бетерләдем. Ул сул кулының имән бармагындагы алтын балдакны азаплады. Ярый әле Әхмәт тиз килеп җитте. Фатиха вишират алган булган. Бусы тамага урткан кешеләргә диде ул һәм кәгазь капның өстенә ачып конфет тәкъдим итте. Фатиха абый туңдырма өләште. Спектакль беткәннән соң Әхмәтнең миңа мондый биналарга ятышып тормаган арзанлы пальтамны киертеп маташуын күргәч, Әминә апа инде мыскыллы елмаюын яшерүне кирәк тә тапмады. Аның өстендә мин исемен дә белмәгән җәнлек тиресеннән тегелгән тун иде. Урамда закатып торма, авыру икәнеңне онытма диде ул. Торма, онытма сүзләренә аеруча басым ясап. Есть, авыру икәнне онытмаска диде Әхмәт, үкчәсен үкчәгә бәреп, уң кулы белән шигәсенә урынганда итте. Безнең капка төбендә катып торырга ирек бирмәдем мин аңа. Бар кит инде, бик соң хәзер. Безнең тирә бик куркыныч дидем. Рәхмәт сиңа. Син миңа бүген бик матур кич бүләк иттең. Мин аның бер дә тәмамланмавын теләр идем.
Китми дә булмый. Иртәгә кадәр. Әхмәт минем кулымны сак кына учларына алды. Аннан иреннәренә китерде. Мин икенче кулым белән капканың келәсен тарттым. Кеше кайтасы булганда шулай калдырабыз. Үй алдына кердем. Караңгыда бераз торгач, кире чыктым, урамга күз салдым. Зифа буйлы, шинельле егетне ир белән хатын ике ягыннан култыклап алып киттеләр. Багана башында калай эшләпәсен киеп, җилгә чайкалып торган электр лампасы яктысында мин таныш тунны шәйләдем. Ах, менә ничек. Куркыныч җибеш. Ялгыз иртәләр миндә аны. Кыз узата барганда да артыңнан саклап килсеннәр әле. Бәлки чит шәһәргә килеп төшкән туганнарына Әхмәт Новосибирскида үскән, Казанда балачагында гына булган. Хөрмәт, игътибар йөзеннәндер. Иртәгесен егет үзе килгәнче апасының миңа багышланган мактау сүзләре килеп җитте. Авыл кызы, хәерче, теге җүләре, бусы Әхмәт була инде, күзендә алмый бит шуннан. Театр карамады, күзе гел анда булды. Нишләтте икән ул аны? Әллә сихерләде микән дип әйтә ди. Кыскасы, менә шул. Элек Бибинур, аннан апасы. Алдагы очрашуларда тагын шулай яшь чакта үтеп чыгып булмастай тыелган вак-төяк киртәләр очрый торды. Сез Ләлә Сабирова Хайдарованың «Язмыш шуклыгы» дигән әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның беренче өлешен тыңладыгыз. Әсәрне Флора Хамитова башкарды. Радио тамашаның икенче өлеше бүген 13:10 яңгыраячак. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 13:10. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Эфирда әдәби тапшыру. Хәзер без сезнең игътибарга Ләлә Сабирова Хайдарованың «Язмыш шуклыгы» дигән әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның икенче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне Флора Хамитова башкара. Аккышлар инде пар-пар булып бәләкәй өйләренә кереп йокыга талганнар. Санаторий паркында караучы бабайдан башка берәү дә калмаган. Тамар белән без дә кайтырга кузгалдык. Күл буендагы фонарь яктысында Тамара сәгатенә күз салды. 2:15 минут. Кешеләр йокыларын туйдырып өлгергәннәрдер инде, бик шәп. Миңа шул гына кирәкте. Диңгез буе шәһәрләрендә, җәйге төннәрдә гаҗәп тыныч сизәсең үзеңне. Тәбәнәк кенә кыймалар артында виноград үрмәләп үскән беседка. Беседка сайын кеше, аяк астында артык өлгерүдән кыйлган сливалар сатыла. Йөзенә алсулык йөгергән грушалар баш очында эленеп кала. Этләр, әтәчләр кычкыра. Авыл да, шәһәр дә бу. Ялгыз да син түгел дә. Сәламәт дә син, сырхау да. Санаторийныкы да син, ирекле дә. Курсовка дигән әйбер менә шул инде.
Үзебезнең урамга борылуга мин кинәт туктап калдым. Капка төбендә бер кеше тәмәке тартып тора иде. Ул Тамара миңа карап башын чайкап куйды. Гриша, кил әле монда. Кадрия синнән курка диде. Гриша папиросын җиргә салып таптады да безгә таба атлады. Кызый, синең үзеңә миннән куркырга кирәк диде ул. Кыйнарга җыенган кешедәй җиңнәрен сызганып. Кадрия, гаепле Гриша, бүген кич буе чабуыма ябышып йөри. Мин аларны калдырып беседкага уздым. Бүген без Тамара белән шунда йоклыйбыз. Җәелмәгән урынга чишенмичә генә капландым. Кыйнап ташланган кешедәй сиздем үземне. Аяклар гүли, баш чапмый. Инде бераз гына булса да йокларга иде. Булай гына йоклап булмаячак. Үрелеп, өстәл өстендәге тартманы ачтым. Димедрол кабып су белән йотып җибәрдем. Тамара минем турыда Гришсына сөйләрме икән? Күп тә үтмәде, Тамара керде. Яныма килеп утырды да башымнан сыйпады. Нәрсә, син әллә елыйсыңмы? Юк. Ул ышанып җитмәде ахыры. Элек битемне, аннан мендәрне капшап карады. Молодец, лапочка. Тома, гафу ит инде мине. Ни өчен? Мин бит сезнең бер кичегезне урладым. Глупости. Тырайда урын җаябыз. Сиңа хәзер үк йоклап китәргә һәм кимендә 5 сәгать йокларга кирәк. Мин инде йоклап барам. 2 таблетка димедрол йоттым. Тамара, син Гришага сөйләмәдеңме? Нәрсә? Әллә әйтмәскә идеме? Юк, ничек әйтмисең инде? Нәрсә дисең? Романтично ди, дурак. Иртәгә үк бу сүзеңне җиткерәчәкмен. Шадымыни? Яңа сүз түгел бит. Зато урынлы. Том, син ничек уйлыйсың? Миңа 10 көн буена качак булып яшәргәме, әллә җыенып иртәгә үк китеп барыргамы? Дура. Рәхмәт. Мыйка випри. Җаныкаем, нервларыңны бозма. Кузьминичның ире ишул, аның өчен син борчылырга. Әнә хатыны кайгыртсын, җитте йокла. Ничек бу Тамара уен сүзне дә урынлы итеп әйтә белә. Кузьминичның ире. Шушы сүз йөрәккә салкын бер дулкын булып килеп урынды. Җиңел булып китте. Иртән Нина Александровна подъем дип кычкыргач кына уянып киттек. Ашханадан чыгуга безне Гриша каршы алды. Җәяүләп диңгезгә киттек. Гриша җиттеләнеп калган, шаярмый да, көлми дә. Тамара гына ара-тирә берәр шуклык эшли, әмма ул да шактый тыйнак иде бүген. Мине жәллиләр. Шушы 10 елга чыгып. Бәхеткә каршы диңгез буенда ук идек инде без. Ул бүген тынычсыз. Яр буена биек-биек дулкыннарын китереп бәрә. Кызынып ятучыларны көмеш тамчылары белән кыендыра. Барган кигә пляж халатын гына салып ыргыттым да диңгезгә кирип чумдым. Ай! Мәрхәмәтле, магрур, салкын һәм шифалы диңгез суы. Нигә кара диңгез диделәр икән соң сине? Син бит зәңгәр диңгез. Сиңа һич кенә кара дип әйтәсе килми. Мин шалкай ятып су өстендә чайкала башладым. Зәңгәрлеген аңа күп бүләк иткәндер әле. Исемә бала чагымда әниемнең кичләрен кулыш белән утырганда җырлаган җыры исемә төште. Зәңгәр һава, зәңгәр булып, зәңгәрләтә диңгезне. Зәңгәр һаваларда йөзгән айдан эзлим мин сине. Хәзер минем өчен Әхмәт тә Кузьминичны да юк иде инде. Зәңгәр күккә төбәлеп, зәңгәр дулкыннарда чайкалган хөр япь-яшь табигать баласына әйләнгән идем мин. Нигә алмазымны алып килмәдем соң мин? Янәшәмдә улым тирбәлсә, миңа тагын ни кирәк?
Бу ой мине Тамара Аленушкасы белән килеп төшкән көннән бирле эзәрлекле иде. Әйе, ул вакытта Әхмәт белән очрашуда булай ук куркыныч булмас иде. Мин ярга чыктым. Тамара белән Гриша диңгезгә төбәлеп гәп куерталар. Тамара мине әле бүген генә күргән кешедәй шәп изәсең син диде. Здорово дип кушылды аңа Гриша. Су кызы диярсең. Әйдә, күбрәк кыстыргыз саламны дидем мин, дусларымның мактауларга юмартланып китүен үземчә юрап. Кызындык, су коендык, карт уйнадык. Кояш бик нык кыздыра башлагач, хәмерсез эчемлекләр белән сату итүче киоск янындагы чиратка барып бастык. Тәннәре әлү кагы төсенә кергән тик тормас балалар шаяршалар, шукланалар. Каһәр зылым күбрәк кыз балаларга эләгә. Минем улым әнә теге сары чәчле малай белән бер чама инде. Минеке кара, әтисе кебек чын кара. Еракта түгел өсте каплаулы ындыр табагын хәтерләткән җирдә, җыелма ятакларда кешеләр ята. Алар кояштан качып, һава ваннасы гына алалар. Кайсының кан басымы югары, кайсының йөрәге начар. Гриша тәмәкесен кабызып читкә чыкты, киоск ишегенә басты. Тамар белән икәү калдык. Кызлар, сездән соң квас эчәргә мөмкинме? Таныш тавыштан мин кинәт дәрт итеп киттем. Үзебезнең кызлар икән әле. Исәнмесез? Минем каршымда үзем кебек үк ярым шәрә Әхмәт елмаеп тора иде. Исәнмесез? Аның сәламенә Тамара гына җавап кайтара алды. Ул миңа ярдәмгә ашыкты. Гриша, диде ул үзенә генә хас тамак төбеннән калтырап чыккан тонык тавыш белән. Безнең полкка тагын берәү өстәлде. Кайчандыр хәрби кеше булу белән сиңа иш. Кадрия белән алар милләттәшләр, якташлар да бугай әле. Рәхим итегез безнең сафка. Без бик шәп. Григорий, кызлар Гриша дип олылар үземне. Сез дә шулай дип әйтегез. Әхмәт. Кара инде син бу язмышның шуклыгын. Очрашудан качып, йөреп, нинди кыяфәттә күрешергә туры килде. Сулар эчтек, шешәләрен алып киттек, урыныбызга барып җиткәндә тагын тамак кибеп өлгергән иде инде. Мин тиз генә халатымны киеп куйдым. Кызу ком өстенә утырышканда Әхмәт тә трикодан һәм җилфүрләп торган ефәк күлмәктән иде инде. Гриша җыелма стаканнарны су белән мөлдерәтеп тутырды да икебезгә сузды. Стакан икәү генә иде. Якташлар хөрмәтенә. Рәхмәт. Икебез өчен дә җавапны Әхмәт бирде. Миңа әле нинди дә булса сүз әйтә алу сәләте кайтмаган иде. Икебез дә эчеп бетердек. Минем аңа күтәрелеп карарга да батырчылыгым җитми. Ярый, Тамара бар әле. Дилбегә аның кулында. Ул карталар чыгарып салды. Әхмәт белән янәшә утырмаганга без кара-каршы булып чыктык. Карта уенында минем осталык бик чамалы иде. Шуңа күрә аңа сораулы караш ташламый булмады. Улгайган, чигә чәчләренә кырау төшкән, күзләре шулук. Алар элеккечә үк нурлы, элеккечә үк елмаялар. Бу хәл мине бераз тынычландырды. Әйтерсең, аның күз карашы тынычлан, борчылма дигән мәгънәне аңлата иде. Мин аптырап калган минутларда ул үрелеп минем карталарга күз сала. Һәм Тамараның ярамый дип ризасызлык белдереп кычкыруларына да карамастан, миңа нинди картадан йөрергә кирәген әйтә. Әмма безнең икебезнең дә уйлар карта уеныннан ерак иде бугай. Менә кайда икән алар? Гадәтенчә елмаеп, Кузьминичны басып тора иде. Ходаем, Әхмәт кенә түгел ишәле ул. Кузьминичның иреде. Ә мин Әхмәт кенә дип уйлап, үземне ничек тотарга белми кыелып төштем. Ни генә булмасын, Кузьминичны килеп гөрселдәп Әхмәткә сөялеп утыруга мин айныган кебек булдым. Җиңел сулап куйдым.
Хатыны янына ял итәргә килгән кеше. Очраклы гына сиңа юлыккан. Ә мин тинтәк, ниләр кичермәдем. Яшьли килгән авыр кайгы, ялгызлык кешене артык нечкә хислегә әйләндерә ахры. Минем елыйсым да, көләсем дә килә иде. Автобус! Тамара кычкырып җибәрде һәм кулымнан тартып торгызды. Гриша, әйберләрне ал. Үзе мине җитәкләгән килеш тукталышка таба чаба башлады. Без ахылдап автобуска кереп утырдык. Гомергә автобус белән йөрмәгән. Кара инде бу Тамараны, ниләр генә уйлап чыгармый. Без чыннан да автобус белән кайтабызмы диде, йөгереп килүдән сулышы капкан Гриша Тамарага гаҗәпләнеп карап. Әлбәттә, диде Тамара бәхәсләшергә урын калдырмый торган тавыш белән. Кызынырга да, кыенырга да ярамый торган Кузьминичнысы белән пляжда бер рәхәт чиксен әле дип истәп куйды. Миңа гына ишетелерлек итеп. Ә мин Ахметны ресторанга чакырмакчы идем, көндезге ашка, диде Гриша авыр сулап. Әнә, Кузьминичнысы белән барсыннар ресторанга. Тамараның кинәт кырсланып калуы хәтта миңа көлке тоела башлады. Тамара, ә мин синең нигә һәм көнгә ачуланганыңны аңламыйм. Карасана, аңламый. Бусы да аңламый, Ахмеды да кемне кемгә алыштырганын аңламаган. Ирләрнең күбесе хатынсыз йоклый алмаганга гына өйләнә. Нәрсә миңа күзеңне акайттың дип, алгы утыргычтан безгә борылган Гришаны да битәрләп алды Тамара. Бик беләсегез килсә, ирләр сайламый хатыннарны, без хатыннар сайлыйбыз. Танышу, тәкъдим ясау кебек йолаларда безнең теләк буенча эшләнә. Ә сез гомергез буе кичкенә бала кебек җил уңаена хәрәкәт итәсез. Кеше сүзенә карыйсыз, җил уңаена берласыз да, бөтенләй кире якка юлыгызны дәвам итәсез. Алай рәхәт иш. Кая таба барсаң да барбер түгелмени. Мин Тамарның кулыннан тоттым. Аңа автобустагы кешеләр игътибар итә башлаганнар иде. Ә Гриша исә буран чыкканда ышыкланудан башка чара булмаганлыкны аңлатты. Күлмәк якасын күтәреп, муенын башын яшергәндә итте. Автобустан төшеп баскан сайын иңеп калучы кызган асфальт буйлап барганда, Гриша тагын баягы сүзне ялгап җибәрде. Кадерлем, мин сине сайлап кебек, син мине түгел. Ялгышасың. Мин сине сайладым. Бик яхшы танцевать итәсең, телең шактый шыма. Курсаңа игътибар итмәсәң, кыяфәтең дә ярыйсы. Ял вакытын үткәрергә ярар дидем. Ә син Кадрия кармагыңа төшмәгәч, янәшәңдә торганга күрә генә мине биергә чакырдың. Шунда инде үзең минем кармакка эләктең. Без Гриша белән урам яңгыратып көлә башладык. Менә син аңлашу. Чыннан да. Бүген кичтә Тамара теләсә генә очраша алабыз бит әле. Ул теләмәсә юк, диде Гриша. Тагын бер кичне югалтудан шикләнеп. Теләмим билгеле. Тыңла әле, күгәрченкәем. Кеше ачуын миннән аласың. Җитте, телеңә салынма. Кичен күл буена кил, сәгать 8-дә. Кадрия белән шунда булырбыз. Тамараның күңлендә ирләргә карата юшкын булып утырып калган нәфрәт, ачу, әрнүнең сырын мин белә идем. Аның ире 2 баласы булганнан соң хыянат иткән. Аерылганнар. Ә ул аны оныта да, гафу да итә алмый. Гриша ул турыда беләме, юкмы? Тамара исә ул хакта сөйләргә яратмый. Мин бүген сезне икегезне генә калдыралам. Очраштык, таныштык, диңгез буена кем килмәс, гафу итегез мине, хатын-кыз шулай сентименталь була инде ул. Кеше хатыны янына ялга килгән, тимәгез аңа. Бик кирәге бар. Тамара тагын кызып китте. Кадрияның күләгәсендә күрсәтәчәк түгел хәзер мин аңа, чөнки ул аның кисеп ташлаган тырнагына да тормый. Чиләгенә күрә капкачы, Кузьминичнысы белән генә булсыннар. Ничек пар килгәннәр алар. Тамуся, минем ашыйсым килә. Тамара ышанырга да, ышанмаска да белми текәлеп күзләремә карады. Минем чыннан да үлеп ашыйсым килә иде. Яхшы, диде ул шактый сүрелеп. Алай булса бик яхшы. Мин ашарга киттек. Димәк, кич сәгать 8-гә күл буена. Әйе. Чыннан да
3 көн буена без шәүләп аңардан качып кирдек. Кырымның атаклы урыннарын тамаша кылып, экскурсияләрдә булып кайттык. Ул да тыныч кына хатыны белән ял итә иде бугай. Күрше йортка фатирга урнашкан, ләм белән дәвалану өчен табиптан язу алган ди. Миңа хәтта шулай югалып калуым, үзләрен борчуым өчен Тамара белән Гришадан ят була башлады. Үз-үземне кулга алдым. Алар алдында тыныч һәм шат булып күренергә тырышам. Әмма күңел урыныннан купкан иде инде. Мине бер генә теләк эзәрлекли. Улым янына, Казаныма ашкынам. Бүген Тамара белән Гриша мине ялгыз калдырырга риза булдылар. Сәгать 10-да ук беседкага кирип яттым. Кулыма китап алдым, укып булмый. 2 көннән китәм. Күпме генә тизгенләргә теләсәм дә, уйларым кабат Әхмәткә әйләнеп кайта. Димәк, мин монда икәнне белмичә хатыны янына килгән. Мине әллә кайчан онытып бетергән инде ул. Җүләрдә инде мин. 18 елдан бирле гаиләле ир сине уйлап торамы? Мин торып халатымны киеп куйдым. Стәл янына килеп утырдым. Кечкенә кызгына алдымарак тартып куйдым. Аннан миңа 2 бите кымачтай кызарган, күзләре дымланган, чәчләре тузгыган, китап укырга да, йокларга да һич исәбе булмаган бер ханым карап тора иде. Нишләргә соң? Тамарасыз бер генә минутта тора алмыйм икән ләбаса. Юаныч эзләп улымның хатларын кулыма алдым. Нинди матур, акыллы хатлар яза бит балакаем. Сагындым инде. Бик сагындым мин аны. Нинди зур, нинди акыллы улым бар бит минем. Моннан да зур бәхетнең булуы мөмкинме соң? Кыюсыз гына ишек шакыдылар. Әнкәем, әллә улмы? Юктыр, берәрсе шаяртадыр. Мин суларга да куркып урынымда утыра бирдем. Шаку кабатланды. Нинадыр әле? Иңел белән җиңелчә генә килеп урынуга такта ишек дәррәү ачылып китте. Ул. Мөмкинме? Юк. Нәрсә син? Кит кеше күргәнче. Мин бит бер үзем генә. Беләм, курыкма. Барысы да кинода. Минем йөрәк тибешем үземә үк ишетелә башлады. Аны беседка ишек төбендә озак тотып булмый. Ишек алдындагы электр лампасы буйдан буйга яктыртып тора бит үзен. Кер тизрәк. Килеп керү белән ул мине куллары белән кереп алды. Ятмәгә эләккән балык кебек шәбәләнүемә карамастан, әле чәчемнән, әле маңгаемнан, әле кулларымнан үбә башлады. Шундый кешеме әле син? Кычкырам мин хәзер. Минем ялгыз калуымнан файдаланып төн кунагы булып килдеңме? Ирсез хатын дисеңме? Аның өстенә салкын су кыйдылармыни? Ул кинәт кенә мине үзеннән читкә тәрде һәм ишек яңагына сөялгән килеш күзләрен тутырып миңа карап тора башлады. Кычкырам сүзе куркыттымы, башкасымы аңламый торам. Әмма бер нәрсә көн кебек ачык, шул кадәр җанга якын, кыңгырт зур күзләр. Тагын бераз гына миңа текәлеп торсалар, мин үзем үк аның күкрәгенә килеп капланып үкси башлаячакмын. Я Раббым. Нигә шул кадәр газаплыйсың? Күзләр идәнгә текәлделәр. Ул ишек төбендә торган урындыкка утырды. Юк, утырмады. Шуып төште. Гафу ит. Минем хакта шул кадәр начар уйлый алырсың дип башыма да китермәдем. Нигә качып йөрисең соң син? Көндезләрен күрсәм, шулай бәреп керер идеммени? Мин монда сине күрү, бер генә мәртәбә булса да сине күрү өчен килдем. Син минем күңелемдә гомерлеккә калдың, гомерлеккә. Син хәзер ирекле кеше. Ул минем үзен яратып тормаганымны белә. Кызым инде үзе бер егетне ярата. Мине аңлар. Әгәр син риза булсаң. Ябылып җитмәгән ишектә Тамара күренде.
Мине озакка ялгыз калдырасы килмәгән инде җанкаемның. Ишекне ипләп ябып бетерде дә, элек миңа, аннан Әхмәткә күтәрелеп карады. Комачауламадыммы? Диде. Бик тә җитди итеп. Юк. Мин аңа барысын да әйттем инде. Шул сүзләрне әйтү өчен төньяктан очып килдем. Үзе уйласын. Мин җавап көтәм. Тик үтенәм. Качып йөрмәгез. Тамара Әхмәтне түргә өстәл янына чакырды һәм аның сүзләрен илтифатсыз калдырган сыман эше, кызы, тормышы турында сораша башлады. Үзенә кирәкле мәгълүматны алгач, китәргә киңәш бирде. Кино тамамланыр чакта җитеп килә иде инде. Әхмәт гафу үтенеп башын иде. Һәм ни өчендер рәхмәт әйтеп чыгып китте. Калган көнне без очрашып, сөйләшеп йөрдек. Тамара уйлауны, хөкем чыгаруны минем үземә калдырды. Әмма иртәгә китәм дигән көнне, ягъни 2 көннән озату кичәсе оештыруны үз өстенә алды. Мин Әхмәткә җавапны шунда бирергә булдым. Менә ул кич. Йөзем тәгәшләр астында ап-ак җәймәле өстәл. Аның өстендә шампан, коньяк, массандра шешәләре. Йорт хуҗабыз Клавдия Михайловна чебуреки пешергән, үрдәк кыздырган, тау-тау җиләк җимеш, кыйммәтле конфетлар. Магнитофон янында Әхмәт белән Аленушка кайнаша. Күңелдә моңсулык та, өйгә кайту шатлыгы да бар. Бераз ашап та, төшереп та алгач, кешеләрдә бию иянәге купты. Гриша баштан ук Раиса Кузьминична тирәсендә булды. Ашаганда да янәшә утырдылар. Тамара бүген Кадриясе белән аерылыша. Шуңа күрә күңеленә ашаган хатынны сайлап алырга үзе рөхсәт биргән имеш. Ә Раиса Кузьминичнага җитә калган. Авызы колагында ара-тирә иренә горур караш ташлап ала. Менә янәсе, синең хатыныңда төшеп калганнардан түгел, нинди кешеләр күз төшерә үзенә. Бу авантюра дүртебезгә генә билгеле. Шуңа күрә безнең изге күңелле хуҗа хатыныбыз Клавдия Михайловна иреңне үпкәләтә күрмә дип, Раиса Кузьминичнаны берничә мәртәбә кисәтеп тә куйды. Тамара сценарийсы буенча мин Әхмәт янәшәсендә булып чыктым. Икенче ягымда ул үзе минем җан сакчым. Гриша үзенең дамасына бик тә игътибарлы. Һәр биюне аның белән генә бии. Кузьминична да бик канәгать күренә. Әхмәт исә гел мине чакыра. Хатыны Гриша белән булгач, ул кая барсын инде. Ә мин китәсе кеше тагын да зуррак хокукларга ия. Бер Тамара, бер Әхмәт белән биюем. Сөйләшмибез. Ул да никтер тынып калган. Тик күз карашы белән генә кидерә. Кулны кысып-кысып куя. Соңгы вальс диделәр. Нәрсә көтәсең син? Ник бер сүз дә әйтмисең? Мин дә аның соравына сорау белән җавап бирәм. Әхмәт, син кызыңны яратасыңмы? Бик яратам. Минем бөтен куанычым ул булды. Кызың сине яратамы? Бик. Хәтта әнисеннән дә көчлерәк. Әхмәтнең күзләрендәге моңсулык юкка чыкты. Ул балкып елмаеп куйды, кызын күз алдына китерде ахыры. Әнигә аны ташлап качарга җыенасың? Ул зур инде, үзе егет белән йөри, аннан мин аңа гел ярдәм итеп торачакмын. Ә мин улымны бер вакытта да, бер кешегә дә алыштырмас идем. Син үпкәләмә миңа. Син ялгышасың.
Кызың сине әнисеннән көчлерәк яратмый. Бәлки кайбер сыйфатларың өчен артыграк хөрмәт итәдер. Шулай ук син үзең дә әнисеннән көчлерәк яратмыйсың. Яратсаң, миңа андый тәкъдим ясамас идең. Баласын калдырып, мәхәббәтен эзләп, икенче кешегә киткән ана бик сирәк очрый. Әйрләр. Мисал эзләп иракка китәсе юк. Гафу ит, билгеле. Сездә эгоизм көчле. Кадрия, нигә син миңа мораль укыйсың? Син мине очраган бер хатын итәгенә тагылып китәргә әзер торган җил куар дип беләсеңме? Мин сиңа бер күрүдә гашыйк булдым. Син минем йөрәгемдә мәңгелеккә калдың. Күп еллар үтте, онытырга тырышып карадым, булмады. Кешенең үз бәхетенә омтылырга хакы юкмыни? Нинди эгоизм булсын бу? Ярар, син эгоист түгел ди. Кызың турында да уйладың, хәл иттең ди. Минем улым турында уйладыңмы син? Ул бит синең үз яныңда, безнең белән бергә була. Үзебезгә иң якын, иң газиз кешеләрнең иң мөкаддәс хисләрен таптап ирешкән бәхетнең тулы булачагына ышанасыңмы син? Син бәхетле булачаксың. Улыңны мин үз баламнан артык күрәчәкмен. Инде соңгы вальс беткән. Күңелләре күтәренке кешеләр төркем-төркем булып төрле җирдә күңел ачалар. Без дә стәл янына килеп утырдык. Тамар тиешле интервал калдырып, безнең тирәдә чуала. Якташлар бәхәсләшә дип берәр мәртәбә кешеләргә аңлатма да биреп куйды. Чыннан да, без инде гашыйклардан бигрәк кызып бәхәсләшкән кешеләргә күбрәк ошыйдык. Әхмәт, балачага булма. Без бит тормыш сынауларын үткән, төрлесен күргән кешеләр. Берәр елдан безнең гыйшык сүрелер. Безнең яшьтә ул әле иртәрәк тә булыр. Аның урынына гадәттә уртак балалар, бергәләп торгызган тормыш учагы, бер-береңә ияләнү, бер-береңнең тугрылыклы, саф күңелле икәненә ышану, кыскасы гаилә тарихы ала. Әнекәем, нинди дөрес, нинди кырыс, бездәй салкын сүзләр дә сөйли беләм икән бит мин кирәк чакта. Ничек бу кадәр расчетлы кешегә әйләндең син? Әллә ирең синең шундый? Җитте булды. Менә аңлаштык да. Минем иремә кагылырга синең хакың юк. Шундый җавап бирерлек булгач, нигә суздың, нигә газапладың мине? Мин үзем дә газапландым. Кадрия, җитте. Нокта куйдык. Син үзең дә яратасың бит. Нигә сузасың? Ир кешегә килешми. Безнең яшьлек хатабыз өчен минем улым да, синең кызың да, аның әнисе дә гаепле түгел. Беседкага ялгыз кайттым. Тамара Гришасын заты. Саки да соңгы кич. Тирә-як тыптын, буп-буш, үземнең дә бары тик тышкы кабыгым гына калган кебек. Әйтерсең, үзәгемне суырып алганнар, әмма йөрәк калган. Ул әрнеп сызлый. Тормышыңны бозма, балаңны ятим итмә, барысы да искечә калырга тиеш. Үз сүзләрең бит, Кадрия, үзең шулай теләдең. Тагын ни кирәк сиңа? Бу сүзләрне әйтү сиңа ничек авыр булганында, соңыннан ничек изгәләнәчәгеңне дә аңламый бит ул. Мин инде аны онытып бетерә язган идем бит. Нигә монда килеп кабат яңартып туланы? Ни хакы бар? Нигә ул тагын тыныч кына хатынын култыклап өенә кайтып китәргә тиеш тә, нигә бер Кадрия генә утта янарга тиеш? Соңга күрешү бит инде. Нигә? Саулашканда бер генә мәртәбә аның күкрәгенә сыйынырга да йөрәгең җитмәде соң синең.
Иртәгә бу вакытта ике арада меңнәрчә чакрымнар торачак. Ә бүгенгә кечкенә генә бакча һәм тәбәрәк кенә койма аерып тора. Аннан мин нишләгәнемне үзем дә сизми калдым. Капкадан кереп берничә генә адым атлап өлгергән Әхмәт сискәнеп китте. Ул исенә килеп өлгермәде, күкрәгенә килеп капландым. Әхмәтнең кайнар сулышы битләремне, муеннарымны пешерә иде. Иркәм, менә нинди син, иркәм, сулуым. Рәхмәт сиңа. Ул мине сак кына күтәреп алды да баскычка китереп бастырды. Без шунда гына, икебез дә шунда гына аңга килдек бугай. Каяндыр ниндидер ачкыч эзләп тапты һәм нигәдер мине тагын күтәреп алып, ниндидер бер тәрәзә янына китереп бастырды. Хозяйка өй алдында йоклый, хәзер мин керәм дә тәрәзәне ачам. Мин аппак эчке күлмәктән аның тәрәзәсе каршында басып торуымны төшенгәч, бөтенләй айнып киттем һәм яшен утыдай килгән юлымнан кире ташландым. Ишек янында аяк тавышлары ишетелгәндә, мин инде эчке калтыравымны тыярга, тигез суларга тырышып, берни булмагандай үз урынымда ята идем. Тамара икән. Керде, аяк киемнәрен салды, ут яндырмый гына чишенергә тотынды. Мине йоклап киткән дип уйлады ахыры. Кыштырды. Кинәт кенә беседка ишеге кайырылып ачылды. Тамара куркып кычкырып җибәрде. Чакырылмаган кунак Әхмәт иде әлбәттә. Кадрия кайда? Кайда Кадрия? Котырдыңмы әллә? Нигә шулай акырасың? Йоклый бит ул. Тамара ут яндырды. Кара, Тамара. Чыннан да Кадриямы ул? Диде Әхмәт ярым пышылдап. Мин көлүдән ничек тыйларга белми тынчыга башлаган идем инде. Тамара утны сүндерде һәм Әхмәткә тыныч йокы теләде. Ишекне бикләгәч, чишенеп бетте дә минем яныма килеп утырды. Өстемдәге җәймәмне ачып ыргытты. Бу фырт егетне ничек итеп утлы табага бастыру сырын бәлки миңа да ачарсың, ханым. Җавап урынына мин аны кычагыма алдым, үз яныма яткырдым, колагына пышылдап кына әле булып үткән вакыйганы сөйләп бирдем. Ул гадәтенчә тын гына бүлдермичә генә тыңлады. Әллә син анда шушы килеш кердеңме, диде ул ахырдан, тузган чәчләремнән тәнне иркәли торган ефәк төнге күлмәгемнән сыйпаштырып. Әйе, мин бит инде йокларга җыенган идем. Молодец, ой, нинди молодец син. Шушы кыяфәттә, шундый сылзат, кычагыңа килеп керсен дә, шуны ычкындыр әле син. Дурак, ну и дурак. Шыпырт. Мин учларым белән аның авызын тымаладым. Ты делаешь успехи, дорогая, а хәзер тыныч кына йокла, ә ул төне буе үрле-кырлы сикерәчәк. Тамара мендәргә башы тию белән йоклап та китте. Ә миңа йокы турында уйларга да мөмкин түгел иде. Планлаштырылмаган төнге сәяхәт дустымның хуплауына карамастан мине авыр һәм үкенечле уйларга салды. Нишләдем мин? Каян килде миңа мондый чаялык, тәвәккәллек? Әхмәт әллә ниләр уйлагандыр инде. Киртә сикерү дигән начар мәгънәдә йөри торган гыйбарә дә бар бит әле безнең халыкта. Ярый әле күңелгә утырган юшкынны юып чыгару мөмкинлеге бар. Татлы да, сагышлы да күз яшьләре тын гына, тыныч кына агайды. Җиңел булып китте. Таң беленү белән диңгезгә юнәлдем. Мине тынып сагаеп калган диңгез каршылады. Шулай да диңгез инде ул. Бөтенләй хәрәкәтсез кала алмый. Тыныч дигән диңгездә тын ала, бераз гына тирбәлә, йөзгә сизелер-сизелмәс җил бәрә.
Диңгез белән яр буен айырып торган чиктә су җай гына чайпала, чуер ташларына чирата. Әмма ул аларга шул кадәр сак, ипле кагыла, кечкенә генә таш кисәгендә урыныннан кузгалмый. Мин аякларымнан туфляларымны салып, чиккә бастым. Диңгез тибрәлгәндә җылымса су чак-чак кына тубык сөягенә килеп орына. Яр буенда күшегеп яткан чуер ташларга караганда, диңгез суы сизелерлек дәрәҗәдә җылы иде. Мин ишеп калтыранып куйдым һәм тәнемә дә, җаныма да җылылык эзләп диңгезгә кереп чумдым. Хуш инде диңгез, хуш сердәшем минем. Кичә мин Әхмәт белән саубуллаштым. Бүген синең белән. Бәлки бу минем яшьлегем белән дә саубуллашуымдыр. Мин һаман сагышларымны алып киләм сиңа. Гафу ит мине, диңгез. Ә син мине үзеңнең куеныңа сыйдырасың, иркәлисең, юатасың. Рәхмәт сиңа, диңгез. Китәргә санаулы сәгатьләр калып бара. Тамар белән без бакчага чыгып утырдык. Минем аңа вәгъдәм бар, татарча җырларга. Ә ул аларны пленкага язачак. Менә магнитофонның яшел күзе җемелди башлады. Тамара башла дигән ишара ясады. Бик сагындым уйчан күзләреңне, минем өчен алар бер генә. Белмим тагын кем бар икән җирдә, төшенүче алар серенә. Белмим тагын кем бар икән җирдә, төшенүче алар серенә. Бик сагындым уйчан күзләреңне. Мин ниндидер эчке сиземләү белән үземә төбәлгән күз карашын тойдым. Куркып кына күтәрелеп карадым. Груш агачына сөялеп Әхмәт басып тора. Тавышым калтырап китте. Бик сагындым уйчан күзләреңне. Бер көн миңа бер ел тоела. Юк. Булмый. Хәзер елый башлый. Мин инде дымланып өлгергән күзләрем белән Тамарга күтәрелеп карадым. Ул мине бер сүзсез аңлады. Әхмәт янына барып нидер әйтте, аннан бакчадан озатып чыгарып җибәрде. Иркенләп җырла хәзер. Көчкә озаттым. Пленка үзеңә булыр дип вәгъдә биргәч кенә китәргә риза булды. Ой, Кадрия, нишләгән ул?
Хәтта миңа кызганыч тыела башлады. Күз төпләре күк, йөзе ап-ак. Җитәр, Тамара. Бу хакта башка сөйләшмик инде, яме? Әйдә, җырларыбызны тыңла. Тамара татар көйләренең моңлылыгына, сүзләренең мәгънәлелегенә таң калып утырды. Күңелен эчкәреп, мине кочаклап алды. Дускаем, син бик дөрес эшләгәнсең. Бер дә үкенмә. Ул синнән шундый кыюлыкны беренче очратуыңда ук көткән. Юк кына каршылыклар аңа киртә булган. Моңа кадәр бер син генә газаплангансың. Әйтерсең, аның бер генә гаебе дә юк. Ничек җиңел карыйлар алар бу мәсьәләгә? Ничек ансат кына үзенең хатасын төзәтергә уйлаган ул? Кабат килеп, синең йөрәгеңне таптап китәргә ни хакы бар аның? Татысын менә шуларның җәзасын. Бүген төнлә кичергәннәрен гомердә онытмаячак ул хәзер. Алар барысы да мине Саки вокзалында озатып калдылар. Тамара елый үпте. Гришасы еламый гына. Нина сытылырга җитеп өлгергән алсу сары грушалар сузды. Әхмәт авырттырып кулымны кысты. Кузьминична юеш иреннәре белән битемне чылатты. Алена муеныма асылынып шактый тынып торды. Мин аңа бүләк итеп ефәк яулыгымны бирдем. Ике битемне үттем. Барысы да кул болгап калдылар. Алена, Тамара, поезд кызулап өлгергәнче вагон янәшәсенә йөгерделәр. Паровоз мине йөрәк кагып чапкан аттай ашкына туган ягыма алып китте. Гаҗәп хәл. Күңелдә үкенү дә, әрнү дә юк иде. Әйтерсең, иң авыр, иң җитди имтиханны уңышлы биреп чыкканмын. Йөрәктә ниндидер шатлык та талпына бит әле. Ул мине онытмаган. Аның яшьлегендә мин очраклы мавыгына булмаганмын. Вагон тәрәзәсеннән искән җилгә йөземне куеп, Әхмәткә багышланган иң соңгы саубулашу сүзләрен пышылдадым. Мәңгелеккә дип йөрәгемдә алып китәм бит үземне. Тагын ни кирәк сиңа? Күңелемдә моңлы бер җыр, йөрәгемдә татлы сагыш булып каласың. Тагын ни кирәк сиңа? Хәзер мине уйлар, сагыныр кешем бар. Кал. Яшьлегемнең кайтавазы булып, йөрәгемдә генә кал.
Siz Lala Sabirova Haydarovaning Yozmish shukligi degan asari bo'yicha ishlangan radio tomosha tingladingiz. Asarni Flora Hamidova boshqardi. Adabiy topshiruvimiz shuning bilan tamom.